Роз, назлы сазлы күрмәк күршем. Син бик күркәм. Яңаша чәч алдың? Каны, яңаша чәч алдың. Шулаймы? Яңаша чәч алдың һәм макияж. Сәлам, Салли. Сәлам, алпамша. Сәлам, егетләр. Ушлар, Салливан әфәнде. Әкрен, күрмисеңме, эшләргә комачалыйсың. Гафу итегез. Котышкы чыгырып. Туктап бала. Алай йоклады. Монда бала, шын. Киттек. Күрмисеңме, бу бит үтерүче робот. Паникага бирелергә кирәк түгел. Качарга кирәк. Ярар инде. Иң мөһиме ул якын килмәсен.